Республикабызда сайлау алды кампаниясы башланып кетті. Ел бетінде республикабыздың президентіне сайлаулар белән дә җирле муниципаль берәмлекләрнең депутатларын сайлау белән дә. Шуңа күрә районнарда республика җитәкчелеге, министрлыклар, хөкүмәт әгъзалары, дәүләт советы депутатлары республикабызның социаль икътисади хәле турында, алга куелган инде бурычлар, ирешкән нәтиҗәләр турында чагыштырып, менә шундый очрашулар үткәрә. Һәм шушы максат белән менә бүген Актанышта бик күп хезмәт урыннарында булдык. Бик күп кешеләр белән таныштык. Актанышта республикабызның социаль үсешенең нәтиҗәләре Актаныш мисалында да бик ачык күренә. Ул инфраструктура мәсьәләсендә дә, җитештерү тармакларының үсеше буенча да, ул мәгариф, мәдәният эше буенча да, халыкның гомумән тормыш дәрәҗәсе буенча да, менә республикада нинди матур үзгәрешләр булган соң дигән сорауга җавап эзләсәк, соңгы 10 елдамы, әйтик, бу мисалны Актаныштан бик күпләп табып була. Шуңа күрә урыннарда халык та, хезмәт кешеләре дә аны таныйлар, күрәләр һәм республикабыз җитәкчелегенә алып барган сәясәтен хуплыйлар. Алдагы чорга республикабызның президенты Рөстәм Нургалиевич сайланучыларына чорына үзенең кандидатурасын тәкъдим итте бит инде. Республикабызны аның халкы өчен иң кулай яшәү урын итү турындагы максат белән, шундый стратегик бурыч белән программа әзерләде. Республиканың икътисады, аның бөтен мөмкинлекләре кеше мәнфәгатьләренә булырга тиеш дип, анда сәламәтлек саклау тармагы үсеше дә, анда мәгариф һәм мәдәниятның, милли традицияләрнең үстерү, телне саклау мәсьәләләре дә, икътисадны тагыдан ныгыту мәсьәләләре дә менә һәм инде әлегә кадәр күрелгән чаралар булдырылган җирлек ышаныч бирә республикабызда менә бу стратегик бурычларны ышанычлы һәм өметле рәвештә хәл итеп булачагы турында. Актаныш бүген республикабызның үрнәк районы, бөтен тармаклар буенча да, гомумән тулы канлы тормыш юнәлеше буенча Актанышны менә бу президентның яңа стратегик бурычлары кысаларында карасак та, Актанышны үрнәк итеп куеп була. Ходай насыйп итсә, урып җыю шартлары уңайланып китсә, Актанышта быел 200 мең тоннадан артыграк бөртекле ашлык уңышы булыр дип уйлыйбыз. Ул зур хезмәт, бик зур икмәк, бик зур уңыш. Актаныш инде көндәлек сөтчелек тармагы буенча 200 тонна сөт җитештерүне узып китте. 250-300 тонна максаты белән эзлекле эш алып бара. Актанышның мәгариф тармагын бөтен республикабызга үрнәк итеп куябыз. Актанышның милли традицияләрен саклауын, татар телен саклау мәсьәләсендә алып бара торган эзлекле эшен шулай ук республикада үрнәк итеп куябыз. Менә инде мин үзем дә шушы президент каршында татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия җитәкчесе буларак берничә мәртәбә бу тәҗрибәне өйрәнергә килдем Актанышка һәм һәр очрашу, һәр күрешү үзенә күрә бер яңалык ача һәм биредәге эшкә соклану уята. Һәм менә бу тәҗрибәне әлбәттә киләчәктә без комиссия әгъзалары тарафыннан да республикабызның бик күп районнарына тәкъдим итәчәкбез. Актаныш үсештә, Актанышның киләчәге өметле. Республика белән бер сулышта Актаныш вакытны, заманны берникадәр хәтта узып яши.